Көзілі күн елкізгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Көресізме, бізді нендей мұңлы тәрізелер ашып қойығыз, нұр біркіліп кірсін ертігізға, әм таралыр мұңсу ойығыз. Тышта яз гірлі, ертта туған тіл жырлы, шундай матур сағат минутлар шылғанышында көзге көз қарашып тапшырының шираттағы шығарылышын тәқдим етем мен аның авторы һәм алып барушысы Зифа Нагаева. Біз башлыйбыз, якынырақ келегіз. Әйе, язлар кебек матур қызлар була, гүзәл затлар була, іші тышы матурлар хақында сөз бара. Езі шат, құяш кебек көңілі бақ, таушы шишме кебек шылтырап тұра, күзләре дөньяга сыкланы карый торган күзләр. Бу әллә минем турыдамы, минме бу дип утыручы Айгөлгә, бүгенге кунагыма һәм сезгә хәерле сәгатьтә дип эндәшәм. Хәмәгә Зифа апай, туган тел караусы, достар, тугандар. Кайфтар Аллага шөкер. Һәр вакытта гамак, алга һәм алга. Афарин. Менә шундый матурлык таралды. Әле тапшырның башында моңлы итеп җырлап җибәрүең, Башкортстаныбызның гүзәл табигате, горур таулары, елгалары, шарлавыклары, чишмәләре күз алдына килде. Моңнарың белән кинәнеп, матур гына гомер үтеп барасың, Айгөл. Шуңа күрә дә шушы җырларыңа гашыйк, моңыңа гашыйк булып йөргән кешеләрнең берсе буларак мин сине бүген туган телгә чакырып алганмын. Әле бір ауылдасың, әле бір жердесің, әле бір жерден қайтып кіргенсің, екінші жерге шығып, кейтерге ат жеккенсің деп әйтуге керек. Ат енді сенің құрыш, өзің руль артында тынғысыз ғына тұрмыш белән яшисің, шул қадәрлек өлгірәсің һәм өлгірсің. Қалада туып, қаланың таңнарын, қаланың кишләрен үз итеп яши алмағанга шул қадәрле авылларга, гастрольләргә чыгарга яратасыңмы? Әллә инде башка сәбәпләр бар микән? Авылды ла яратам, үдем авыл кызы буларак инде, йырды ла яратам, городта ныграк яшәү еңел бит инде, авылда бит инде, эшләр күп, шуңа инде ул яклы яратам, бер яклы яратам, эш буенча сыгып китәргә кирәк, авыл yerендә бит инде йөрүһәң, нәмә дип әйтергә, авыл yerендә йөрүһәң бит инде эш шуннан башланалар дип күрәм инде мин. Сразу капыл гына зур сәхнәгә сыгып йырлап китеп булмайдыр бит инде. Яйлап авыл халкына күренмәенсә, сразу зур сәхнәгә ярсы булып китеп булмайдыр дим инде. Шуңа авыл тирәһендәрәк йөрим әле. Бигрәк күркәм сүзләр яңгырады, чөнки әллә нинди зур сәхнәләргә чыккан йолдызларны да Айгөл әйтергә кирәк, авыл тамашачысы күтәреп. Авыл тамашачысы башлап, җитәкләп алып киткән. Бик зур булып, сәнгать әһелләре булып үскәннәрне дә. Авылларда бит әле булай гына да йөрмисең. Аппаратураны үзеңнеке, аны саласың, машинага тиесең, артистларны утыртасың, төннәрендә юлларда йөрисең, хафаланып та алырга туры килгән чаклар була торгандыр. Ничек буларга ирешәсең син?
Табигатың белән шундый тынгысыз булганга, булдыклы хатын-кызларың берсе булганга, әллә инде шулай кирәк дип үзеңә җайлап алгансың, йөрисең дә йөрисең. Шулай кәрәктер дип уйлаймса, үземсә, миңа как-то ул авыр түгел, җиңел генә. Артистлар белән дә матур общий языкта була инде. Эштә лә, эшләгән җирдә дә гел генә матур һүзләр һөйләшеп, матур итеп концертта алып барып йөрибез. Аллага шөкер. Роль артында күптән йөрисеңме? 7 ел. Ничек син үзеңне анда Яман шынында рәхәтләнеп тоям машиналарында. Бер көндә йөремәһәм, миңа нимәдер, ниндидер бер тәмне аш итмәгән бак. казусылар булганы юкмы юлларда ниндидер бәлә казаларны мин әйтмим инде күрергә язмасын менә ГАИ белән инде шундый. Юк, гел туктаталар, матур һорайлар, кайдан киләһегез, һез кем булаһыгыз дип инде. Мин әйтәм, бит артистлар, менә бөтен артистлар утыра машинада дип карайлар да, хәерле юл дип озаталар. Матур йөрегез, исән һаулыгыз дип. Җырга мөкиббәнсең, халык, мин үзем дә күргәнем бар, бик матур дип кабул итә синең моңлы тавышыңны. Чын-чынында да җырга килгән еллар ул әлбәттә кичкенә чаклар, бәләки чаклар, ул турыда сөйләми мөмкин түгел. Мәләвиз кызы икәнеңне беләм, әйдә әле тасвирлабрак, шул турыда үзең сөйләп кит әле. Мин Мәләвиз кызы, Айгөл Шагманова, Хафиз кызымын. Мин инде бәләкәстән йырлай торгайным. Ну, 8нче класска хәзерлегем мин икеле булдым. Яла торгайным мәктәптә, йыр дәрсендә йырларга ялайным. Шуннан бердән бер көндә менән подружкам менән һөйләшеп утырабыз инде. Без давно йырлашканыбыз юк, Гөлсинәм әйтәм. Әйдәле, йырлап карайык әле, тавыш бармы икән дим. Ул инде гармошка һәм бер кескенә ни белән булыша инде. Ну, чтоб тавышта торган инде бер-беребезнең. Был уйнай башланы, мин рәхәтләнеп, ул гармонды тыңламайм да, үземсә йырлап маташам, мин һагынганмын, йырлайым килә. Шуннан бер заман озак шулай йырлашып утырганда ишекте кулдаталар. Ай, Аллам, әйтәм, без ахыры тотылдык дим бит инде. Шулай кайда тотылдык? Нихәм әйтәм, нисә ел бер икеле, хәзер бер ишеттеләр бит, кем ишетте? Әйтәм, менә ишекте кулдата. Наверняка әйтәм, безнең класс җитәкчесе Галия Падыр инде. Ул әйтәм, безне тыңлап йөри торган дип бит инде. Ысынлап та килеп тә керде. Көләйин берсе. Менә һез нишәтергә икән ти? Һез мин бит инде һине тәвәккүл беләйнем йырлаганыңда ти. Йырламайынса ялып йөрүең ти. Менә бүген ишеттек ти. Хәзер инде менә һез көн һайын йырлаясак дим. Аптырап киткән ничек көн һайын йырларга була икән дип. Хәзер нинди концерт булса да гел Галия апа шул бездә концертка сыгара. Бер концертта без һез бул үтмәне. Галия апага рәхмәт. Шайтып бетте тоткан өчен. Шулай мин йырлай башланык инде. Шул кайда концерт без Гөлсинә белән бергә йырлай торган бергә тугайрым. Синең әтиең байтак кына клуб мөдире булып эшләгән. Аннан да сиңа килгәндер. Кайсы әниң җырлый идеме йортта, өйдә? Әтиеңме гармонда уйный идеме? Ниндидер музыка коралында уйный идеме? Бер кем дә бер нәмәдә уйнаманы. Безнең килә әним ягынан. Әтием, әни, өләсәем дә, олатаем да икеле матур йырланнар. Алар безгә кунакка килһәләр. Зәкия торып тора әле, мин йырлайм. Зәкия йырлап токтан һине Биксимер мин йырлайм, шайтып бер-берен нитеп удышып йырлай торгандар. Ну матур йырлайлар ине. Менә жалко бердә яздырып алып калмаганбыз. Ни әнием дә ул вакытта дип нимә булманы бит инде. Ну матур йырлайлар ине. Һаман да колагысында, колакта сыңлап тора. Гелгенә һарайлар һин, наверное, Люсейдән килгәндер булмаң дип әйтәләр. И минең әтием ягынан абзыем Берлан Зайнул абзый. Ул да матур йырлай ине. Хәзер алар берәлә юк. Авылның син бар якларында үткәнсең, Чөгендерендә утагансың, Бәрәңгесендә утагансың, Суында ташыгансың. Шул вакытларда җырлап үскән кызларның берсе булып, син 8нче сыйныфтансың. Без бит инде барыбыз да шул вакытлар аралыгында авылдан, авыл яшьләре кебек кайчан чыгып китеп, зуррак үсеп, авыл яшьләре кебек кайтып була авылга дип син дә 8нче сыйныфтан ук чыгып китәргә карар кылгансың һәм нишләптер шулай җырлап үскән кыз пешекче һөнәрен сайлый. Бу ни белән бәйле?
Мин аны уйламаным да, мин ошнаксы булармындыр дип, мин гел йырда булармын, гел йырлармын дип, гел уянып киткәндә дә мин уйлай торгайным. Хәзер мине уяталар да, кайдадыр йырга басып китәләр йырлатырга дип, бик генә уйлай торгайным шулай. Йоклап ятам да, хәзер мине уяталар да, китәләр кайдадыр йырларга дип уйлай торгайным. Ә бер заман 2 класста укып бетеп килгәндә, элек бит анда килеп йыйып китәләр. Менә һезгә шундый укытучы килгән, менә хәзер һездә карайлар да алып китәләр. Һин менә ашарга пешерергә өйдә ишеткәнебез бар әйбәт пешерәһең. Әйдә һин аша апай белән китәһең, нигә 39 һөнәр училищега. Шунда һин менә Зәйтүнә апайым көтә, әлдәләй помню Зәйтүнә апай дигәндә, Зәйтүнә апай шундый белән матур апай. Мин аңа хакланып хуш киткәнмендер әле шул ашарга пешерергә өйрәнергә. Ул инде әйдә туганым, менә мин әтиң белә беләм дип таныштырды инде үзе менән. Шулай мин капыл үземдә аңламастан аларга согласие биреп, шунда китеп бардым укырга, повар буларга. Укып чыктың. Укып сыктым, укып сыктым. Анда да училищелала мине беләләр ине, мин йырлаганда гел сакралар ине. Гали Алтынбаев анда бездә эшләй ине, баянист булып, без бергә анда мин укып беткәнсе эшләргә бергә. Бу еллар синең чын-чынында да әле үзеңне таба алмаган чак, әле табарга уйда салмаган чаклар белән барган яшьлекнең дә әле нинди генә чагы, шулай бит балалыктан чак чыккан гына вакыт. Менә кайсы вакытта синең күңелең үзе белән сөйләшә башлады, үзең белән үз күңелең юк инде. Бу һөнәрләр читтәрәк синең алда барып җыр булырга тиеш дип. Ул, наверное, мин беренче улымды тапкас, өйдә утырырга туры килә бит инде, баланы үстереп. Шул вакытта, наверное, мин көндә йырлай торган идем өйдә. Шуннан һуң минең теге училищеда укыганда Фәнсия Сунаевнага хорга йөри торган иде. Ансамбльга хорга ул мине сакыра торган иде. Мине бәләкәс балам өйдә утырганда, ул мине беләйне мин йырлаганда бит инде. Агыл давай өйдә генә утырма, кил безнең янга, ансамбльга йырларга йөри дип, мин шунда генә йөреп ята идем ул вакытта ук. Декретныйда утырганда. Шуннан шул йөреп бит инде Фәнсия Сунаевнага мин бала үсте, садикка сакты. Фәнсия Сунаевна мине РДКга эшкә сакырды. Агыл етәр инде, давай эшкә сак, балам үсте. Дип мин РДКга сыгып киттем эшкә, мәлә үз районында 9 ел методист булып ярлап йөрдем. Син башта димәк тәҗрибә җыйгансың. Шулай булды. Тәҗрибә җыйып, аннары гына диплом алырга ирешәсең. Шулай бит, ансы ничегрәк булды. Шуннан анда эшләп йөргәндә миңа бер көн әйтәләр инде, һиңа укырга барырга кирәк, агыл укымайынса булмай, давай һин истәрлегә укырга бар дип. Озак кына уйландым да, шуны әйтәмичә, инде бармаска әле бөтен кеше укыганда, бөтен кеше эшләгәндә, нигә мин эшләй алмасмынмы дип тоттым да киттем бер көндә. Беркем дә ярдәм итмәне, анда биюселәр йөриләр иде, мин бердән бардым, сестренкам белән правда бардым. Эргәгә тик сумка тотып торырга да, сәйсергә кайда барырга да, бергә һөйләшеп бирһәң күңеллерәк бит инде. Шул сестренкамны гына алдым, бардым, матур итеп экзамен сдавать иттем. Мин курккан идем, әллә нинди экзамен булыр икән ул дип, анда әллә нимә эшләтерләр икән дип, ни үземнең әлеге хымак тоттым да йырларым. Әллә нинди тукылдатырга куштылар, тукылдаткан булдым. Үзем дә аңламадым нәмә эшләгәнемне. Шулай тиз генә алар менә экзамен алдылар. Көтеп тордым атактан, язылган, мин уже алганнар икән дип аңланым. Короче, эшкә нәмәкәгә укырга поступать иткәнемне белдем инде. Шулай тел ни русса түгел, ни башкаса түгел булдык инде. Һәм шулай итеп син дипломлы булып, матур итеп, ахырда инде ансып инде аның әйтәләр бит, теге уку белән менә хариф танымагач диләр. Әгәр дә мондай тавышың булып, син инде эшләп тә йөрдең, ләкин инде элек-электән әйткәннәр бит, диплом булырга тиеш, ул кыягазың булырга тиеш, инде укыганлыкка таныклыгың булырга тиеш. Шуңа күрә инде тиешен булдырып куелган Айгөл, ләкин теге бәби булды, бәби булгач эшкә чыктым дигәнгә кадәрлесенә минем әле кире кайтасы килә. Син әле һөнәрчелек училищесында укып тәмамлауга тиз арагына яшь кенә килеш кияүгә дә чыгып куясың. Еракка түгел бит, үзегезнең якташ Фаилгә бер авылдан я сөйләп тә китә әле кызарак булып. Җанлырак булып китсен әле безнең студиядә. Инде дә ничек булды бу синең тәүге кичерешләр, тәүге сөюме, әллә инде синең инде беренчеләр бар иде мама кадәр Фаилгә кияүгә чыкканда? Беренче иптәшем ул армияга китте. Армияга киткәндә, армияга китә дип җиткән көндә, көз көне ул китергә тиеш иде. Мин эшләптер, анда бит авылда һыер алып кайтырга, теге һыер кайтманы дигәсән, мин һыерга карарга төшеп китеп барам Таллафтан. Бу ат менән өскә менеп килә, ат итәкләп инде.
Туганым мин бүген армияга китәм ди. Ничә Туганым миңа, ди. миңа шайтып әйтергә булган инде безнең арабыз 9 яшь. Аны шулай итеп әйттеләр, әйтәм, ярар, хәерле йөреп кайт дидем дә үзем юлымнан китеп бардым. Шундан нык итеп безнең карашлар бер-берегә текәлеп калды инде. Шуннан булар менән кайткас, тагын да мин яй көне елпелдәп китеп барам, әлегә баягы Мәләүзгә, ул кызы китеп бара нәмәкәгәдер Мәләүзгә. И бул капкадан килеп сыга инде. Капкадан килеп сыга да, "Һаумыгыз, мин бүген кайттым" ди. Мәйтеп кайтагы. "Һаумыгыз" дип итеп киттем тагын да. Шулай булдык та. Шуннан күпме вакыт мин столовыйда эшләй башладым. И был столовыйга ашарга йөри башладым. Шәм бүген кайтмыйммы әле? Инсәле кайтам дип миннән һоран инде. Ну мәйтәм сиңа 4тә кайтам шикелле. Ярар да бергә кайтырбыз. Мин мотоцикл менән бит. Анда бит кайтырга да кирәк эштән арта. Ярар мәйдә мин мотоциклда булгас, мин һиңа утырып кайтырмын әле. Ярармы? Ярар шәһиләштек. И шуннан китте мәхәббәт шикелле инде. Шулай көн һайын бидан менән эштән эшкә бергә барып, эшкә бергә кайтып йөри башладык. Шуннан һуң инде көтмәгәндә бәпсеп кайтканда. Ничек тәкъдим булды, тәкъдим ясалгандыр бит инде башта. Әйдә бергә булыйк инде тормышка чыкта куй миңа кияүгә дип. Әйтте, конечно, аныһын әйтте, аныһын булмайды инде. Иң беренче әйтте инде, гашык булганын әйтте. Балдак алып бирде, какой-то 1 май булган микән инде. 1 майда безнең менә бергә каршыланак, шуннан кирип шундан инде миңа балдак алып бирде. Сиңа балдак беләгән әле ул вакытларда бик балдакны соңрак бит алып бирә башладылар безнең халыклар арасында. Алар шундай доғырлар ничектер инде бер-беребезне нык яраткан микән, теге алтын булмаса да просто матур балдак. Менә Фаилнең бит 9 яшь арасы булган синең белән. Аның нык кына күзе төшкән булган инде сиңа уйлап карасаң, аның инде байтак кына тәҗрибәдә ул яклап гыйшык яклап та гашык булганнар да булгандыр, ләкин инде синдә тукталып, сиңа инде тормышта үзен синең белән күргән. Шулай бит. Бүгенге көндә матур итеп тормыш көтәсез, 2 бала үстереп, һәм олы улың инде өйләнеп, кеше улыңа 10 яшь нишеп, аралары балаларын шул кадәрле зур булып киткән Айгөл. Инде хәзер үзең кыйна да булдың. Һәм инде шул кыша вакыт торганнан соң 10 яшь аралык белән бәбиәп кайтырга булдың. Сагынып кителдеме бәби исләрен? Әллә бүтән тирә карар кылындымы? Иптәш, балага иптәш дип уйландымы? Балага иптәш дип уйлангандыр ул. Дөресрәге. Тагы бер дә кайтайык дип иптәшем әйтә бит инде. Мәйтәм, һуң Фаил, хәзер инде менә һин кызык кына әйттең дә, әзрәк уйлаганың да шикелле мәйтәм. Һуң бит әле яра бит яшьләр. Бит теге бала үткәнсе бит мәйтәм, шул олыгаябыз. Аннан һуң мәйтәм бит олата өйләсәй булып школга йөрү, барып карап утыру яман кыен була да инде ул. Теге бала бәләкәс кенә була мәйтәм, адактан бит аның ниләре, дуслары әйтерләр, һинең өләсәң кигән, минең олатаң кигән мотив әйтерләр бит ким бит инде Фаилга. Әйтә, юк ди, ана әллә кемнәр олылар да табалар әле, алып кайтайык әле бер кыз бит инде. Әйтеп яран. Әйдә һәм кыз. Без ул вакытта Себердә эшләйник. Себердә эшләп яшәп ятканда Морига ибәрәләр бит инде анда нисәдер айдан һуң обязательно барып Морида ял итеп кайтырга тиеш Себердә эшләгән кешеләр. Шул вакытта булай ди инде миңа, әйдә шунда без алып кайтайык әле дип әйтә. Моридан су астыннан алып кайтырга булдыгыз әйме? Ярар мәйтәм, алып кайтырга булгас, кирәк булгас мәйтәм, алып кайтып карайык. Олыгай хактан мәйтәм, иптәш кирәк. Кыз дип уйлыйм инде үземчә. Ярар, бик әйбәт булды, әлдә бәләкәс улым бар. Әле ничә яшь? Әле 10 яшь. Менә 10 яшь, хөрмәтле телевизор караучылар, карагыз, мәктәпкә бара торгандыр 10 яшьтә аласаһы килер дип куркып утырган ханыма карагыз әле, бүген яңадан гашык булырлык. Шундый матур шибәрлек, шундый күркәмлек күстемәсен Айгөл. Инде хәзер үкенечкә түгел, инде күз алдына китерми торгансыздыр бу бала булмаганлыктан, инде яңадан тагын бер тапкыр үсә матурлыкларын күрә, сыклана, шулай күңелләребез тулып бала үстерәбез, шулай бит. Инде дә хәзер кайна булып үзеңнең улыңа шулай яшәп киләсең һәм үзең дә кайна. Әйдә башта теге үзең кайна булган якны әле. Менә шундый аралык 9 яшькә бәлә кирәк үзенә өйләнгән әти, әниләре, ата-әсәләре ничек сине кабул иттеләр Фаилнең? Теге елларда Әйбәт кабул иттеләр. Әни хәзер юк инде Мөнирә әниебез. 2 ел булып китте, юк булганына әйбәт кабул иттеләр. Бер хүзһезмен, рәхмәт аларга. Бик әйбәт яшәдек. Нишләйдең? Кайтып керәсең, кайнага яхшы күренергә тырыша идеңме, или үзеннән үзе килеп чыга идеме синең ярдәмләшүләр, йөгереп йөрүләр? Үзеннән, наверное. Кайбер кеше бит кирәк булганга гына тырыштыр. Юк, бездә андый
теге булмаганды булдырып ярым хакланырга мин яратмайм, андый кешеләр түгелмен. Кайтайым да яйлап тумын, саякабыз әни менән һөйләшеп, әйдә кер юаек дисә, кер юаенам, шулай яйлап кына матур итеп кенә һөйләшеп, һагынып китәм теге әни менән файлдың әниһемә һөйләшеп сөйләсәм дә, мин кайтып киләм әле дим, бер авылдан булгас битендә йөгереп кенә кайтып, үземнең әнием менән булам битендә, әйле мин бүген кайтмайм, әнием янында йоклайм дип, шулай кайтарга. Көнләшү юк иде, бер авылда булганда бит көнләшү була, син үзеңнең ягыңны карап кайрасың, менә син үзеңнең ягыңны карап кайрасың. Юк, мин безгә күбрәк кайтасыз, менә аларга күбрәк кайтасыз. Андыйлар бар бит авылда. Юк, бездә андый булманы, белмәйм. Мин андый күргәнем дә, аңламаным да даже, андый ишеткәнем дә булманы дип әйтергә дә буладыр. Мин нәмә әйтеләйм, үземсә яйлап кына һорай дигәнем, әни шулай димән, әни булай димән. Мин шунда барып киләм әле, иптәшемдән һорап мин яйлап кына бер нидә таба торганым. Уртаклык. Менә үзең хәзер кайнай булдың бит инде, килен белән, Эльвира белән ишек дә сәйтәм исемен. Эльвира менән дәйбәт, без Аллага шөкер, килеп китеп йөриләр, үзләренең квартирасы бар, үзләренчә яшәйләр. Миңа кирәк булса аларның ярдәме, мин звонит итәм, аларга мин ярдәм бик тиеп тә бит юк инде, алар үзләре генә булгас, бәпсезләр әле булмагас, үз көннәрен үзләре күрәләр, малаем бит инде улым Себердә эшләй, киленем үзенчә эшләй инде. Тырышасыңмы әйбәт кенә кайна булырга, киленеңдә күрәсеңме үзеңдә булган сыйфатларны? Килен кайна туфрагыннан яралган дип әйткән безнең халыклар әзрәк күрәсеңме, шунда яклары бармы чак кына, әллә бөтенләй әйтәлмибез инде, киленнәр ул безнең идеал, безнең күз уңында була торган, күңелдә була торган идеал булмыйлар, улларыбыз яратканнар. Шулай бит. Шуңа күрә бармы шундай ниндидер, әллә инде менә бу җире булайрак, бу җире тегеләйрәк дип. Юк, мин алай дип бер касында бер нәмә дә әйткәнем юк. Өйләре матур барып керһәң, сәйләр әзер, рәхәтләнеп утырып сәйсеп, матур итеп һөйләшәбез дә. Нәмә әйтәләр? Якын бул, утырып сәйс, ярак булһалар ишүдә кадерлерәк диләрме? Шуңа инде без ул кырда минем дә вакытым юк, алар белән көн һайын күрешеп утырырга онытканда, бер дип әйткәндә дә була, бик кирәк күршәбез. Хәзерге кайна дип карасаң, син бик позитив кайна, шуннан соң син бик креатив кеше дип әйтәсе килә. Син бүгенге интернет челтәрләре, социаль челтәрләрдә кайнап торган тормыш заманында син бик алдынгы карашта, шуңа күрә синең белән уртак тел тапмый мөмкин түгелдер килен булган кешегә дип әйтәсе килә. Бүген элеккенә ул кайна киленнәр күп белгән, кайналар әз белгән, авылда бигрәк тә шулай бит инде. Хәзер инде менә параллель рәвештә тормышта булган бөтен мәсьәләләрне бергә хәл итә аласыз. Аннары Айгөл яшәп киткәнсез матур итеп, һәм шул бер аралыкны Себергә китәргә, бик күп кенә яшьләр ул вакытта шундай үзләренә юл сайлап Себерләргә китеп, тормышларын юнәтер өчен, тормышларын җайлаштырыр өчен шулай үзләренә карар кылалар иде. Сезнең нинди сәбәп белән китү булды икән? Себердә бит байтак кына эшләп кайткансыз. Шулаймы? Әйе. Себергә иптәшем Себергә эшкә сыккас, инде миңа РДК-ла әйтәләр бит инде, һин ипләп, иптәшең ибәт кенә лә инде, ния аны Себергә ибәреп үдең монда эшләп йөрисең, яшым гына рәхәтләнеп йөргән һәм күрәләр бит инде мине, ния барыбер истәнүләһең бит инде, иптәшең кырда, һин монда дип бит инде. Эштә дә шулай һөйләнгәс, мин уйланып калдым дисәп, сынапта ул бит әле Себердә, мин монда, анча мин монда йөрим әле, анча мин анда барып эшләй алмыйм микән дип, аңа хәзмән итәм бит һөйләшәбез. Афаин мәйтәм, анда мин һинең яныңа барһам, лучше булмас микән дим бит инде. Монда миңа да һин авырда инде, һиңә дә авырдыр инде дим бит инде. Ну шулай шул ди. Әллә сынапта киләһеңме дип миңа нидә бит инде, һарай инде. Мин дә шулай дип уйлыйм әйтәм, мин наверное килермен дим бит инде. Идән гаты килде, мин тигенә һәр һин килүгә не эшләп куйырмын, кайда безгә яшәргә тибит инде. Һөйләшкән, общежитие булдым ул, кайдадыр миңа килергә кушты инде. Мин килдем Себергә. Бардык, анда яшәй башланык.
Мен келгестен де несе бір 6 ай мекен яшап тұрдық та ол снимать еткен жерде енді білгені қойдадыр ақса төлеп бетінде снимать етуі қиын толқан ақсаңды қойдадыр төлеп тұруы иптешіме тұрдым да бір күн айтам медем eyde кімгедір ақса төлегенсі файл может үйдеке квартира алар болып деймін бетінде әй шулты eyde үйдеке сынап квартира алайық әлі и біз шығып кеттік шунда қойдадыр квартира таптық үйдеке квартира алдық трехкомнатный квартира алып яшап жатабыз көп кешеләр әллә нисә еллар яшәп олай квартира ала алмайлар без квартира алдык та без неге эләктек квартираны нителәр под снос эләктек башкасы инде под снос эләктек тә и безгә трехкомнатный яңа домдан квартира бирделәр бынаһыла рәхәт вис яклап бөтен яклап токса килә но мин Башкортстанга кайтам илап кайтам китәм илап киләм монда бит инде шуны йөрәкте кыра кайта килә Башкортстанга нәмә бер нәмә дә күрәм килмәй монда сера бит инде теге ленторда минем кайтаһым килә Башкортстанга анда яшеллек анда матурлык анда хозурлык я мин аңлап бетә алмыйм үзем дә аңлай алмыйм минем кайткым килә Башкортстанга без анда 9 ел яшәник но минем кайткым килде нык шулай итеп хәзер машина алдык ул вакытта уже бәпис булды матур бер көндә яшәп ятканда Моредан кайтуның нәтиҗәсе булды. Аның арасында машина алдык. Шаның әйтәм давай, файл машина квартираны хатайык та тилгенә әйтәм кайтайык әле Башкортстанга. Һин әйтәм шулай йөреп торам, тегеләй булай, потому что Башкортстанда аксат, үдегез беләгез, без дә беләбез әйтәм. Шулай итеп һин йөрерһең, мин анда яшәп ятырмын. Шулай итеп тилгенә мин озак уйламыйм, 15-20 минут мин уйлыйм. Шатыр теге квартираны объявление бирдек. Икенче көнне үк, мәченче көнне үк квартирага килеп алысы булды. Ярты ай шунда ук истереп калды. Шунда ниндейдер машина заказывать итеп, мебель туда-сюда кирәкле әйберләр белән кайттык та киттек Башкортстанга. 9 ел менә әлеге вакытта син инде иҗатыңның да матур гына гөрләп кенә торган чагы. Шын-шынында да тамашачыларың да синең үзеңне яраткан тавышын яраткан тамашачыларың сансыз мин беләм. Һәм иптәшең дигәндә Себердә калды һәм эшләп йөри. Шикләр юкмы, Айгөл? Кыенлыклар бит шул яклап та туа. Ир-ат ялгыз дигәндә синең яктан да хәбәр булырга мөмкин. Аннан араның бик матур икәненә җаны әрнүчеләр дә килеп табылып тора ул. Дигәндә мондай гайбәтләр дә килеп кушыла. Шул кадәрле матур яшәп килгән гаилә таркалы дип куркып киткән көннәрең юкмы? Бик озак кына йөри бит бер үзе. Юк, бер дә куркмыйм, бер дә уйланмыйм, потому что уйланырга вакыт та юк шикелле инде көндә концертлар белән заделка, анда барып кайтам 1-2 тапкыр бит инде. Әлгелә теге бәләкәс бала 10 яшьлек аныла калдырып китә, гелмә аныла карап торырга кирәк. Үзем сыгып китәм. Файлида булмаһа инде сакырам. Тапшырудан файдаланып та шундай сорауны бирәм мөмкин үзеңә нык ышанасыңмы? Андый халәт синдә бер кайчан да булмаячак. Читкә тайпылу, ниндидер читкә адым ясаулар, ниндидер хыянат итүләр булмаячак дип үзеңә ышандыргансыңмы? Күңелеңә тынычсыңмы үзең белән үзең? Үзем тынысмын. Аллага шөкер, тынысмын дип әйтә алам. Рәхәтләнеп яшәйм, эшләйм, ниндидер Сине файл нәрсә белән шулай дәртләндерә? Менә шибәрсең син. Син һәр вакыт елмаеп торасың. Сиңа карасаң бөтен хәсрәтләр тарала ул, Айгөл. Чынлап та менә килеп исәнләшәсең син менә кояш төшкән кебек син бар җирдә. Ул бит әйтәләр, менә якын кешең яраткан кешең ничектер сине күтәреп тора икән тормышта, сиңа канатлар биреп тора икән, менә шушы синең рухыңны баетып, йөзләреңә чыга. Нашар гына яшәгән кешеләрнең бит башлары түбән, урамнарда китеп барганда да алар сагышлы, күзләре сагышлы. Мин уйлыйм инде менә шул ниндидер шәхси тормыштагы авыртынулар хатын-кызның йөзенә чыга. Шулай бит. Нәрсәләр белән дәртләндерә? Ул сиңа бүләкләр алып биреп торамы? Ничек ул сиңа игътибар күрсәтә? Бүләкләр алай, һәрбер байрамда көн һайын дип һәрбер байрам һайын подароклар алып кайта. Эштән кайтканда да көн вакыты һайын булмаса да сезгә алып кайтып куандыра. Матур подароклар алып кайта, Аллага шөкер. Шул микән инде белмәйм, или бер-беребезне яраткандан микән инде. Менә бу кешегә нинди провокацион сорау биреп була? Юк. Ул ягына кирсәң дә яхшы, бу ягына кирсәң дә яхшы җиргә, яхшылыкка яхшылык өстәлеп кенә матурларга була. Бу аралыкны, аралашуны Айгөл афарин дип әйтәсе килә. Җырларның ниндидер үзенчәлекле моң белән бирелеше синең тавышыңда. Ничектер син шылтырый синең тавышың. Мин шуңа күрә Чишмә дип юкка гына башламадым, чишмә тавышлары. Моңда ничек сайлана синең җырлар? Ничек өстенлек бирәсең халык җырларына? Ничегрәк репертуар туплыйсың? Бу яклап та ачыклык кертик әле. Җырларга карайм да, менә миңа охшамый ул. Менә мин китеп әйтә алмыйм ул җырга. Тыңлый да алмыйм, укый да алмыйм. Менә бу
Мына теге вакытта бит инде үдегездин һеҙҙең ярығыҙҙың бәхетең булһын көндә яңы йыл үтеп тә китте, бер аҙна үтте микән? Үткәндер инде. Һеҙ звонит итеп миңә әйттегеҙ бит мына шундай яр. Мәйтәм ниндәй яр икән дип беләм бит һеҙҙең шундай бөтөн йырларығыҙ да матур икәнен. Алдым да тыңланым да күҙемә йәш тығылды ла һөйләшә алмайынса ҡарап ултырам бит инде. Нәмә әйтеп әйтергә? Фаил өйҙә ине ул ваҡытта үтеп барар икән. Нимә булды? Ниңә күҙеңә йәш тулды ти? Һуң мәйтәм мына Зифа апай шундай йыр ебәргән мәйтәм. Хәлдә лә шундай күңелгә шундай ни тула. Бәхетең булһын көндә беҙҙең турала ғына яҙылған һымаҡ инде матур һүҙләр, инде матур көйө. Бәхеткә патлар юлан бар төрлө баҡтылары күңелдәр деңе булып китә илләт милләт саҡтары бәхет түгел ысыраҡлы йәнең яуаҡлылары бәхет бит ул йәнең менән кисә булған бәхетең менән йөрөтәһен Аннары халык җырларына бик тавышың бара. Бик халык җырларын бөтен менә әлеге сәнгатьтә, әлеге җырчылар арасында бик сирәк генә халык җырын базнат итә алып җырларга. Чөнки тын җитәргә кирәк аның өчен. Чын-чынында да бормаларын матур итеп булдырырга кирәк. Кулыңнан килергә кирәк татар башкорт халкы моңнарын җиткерергә тамашачыга. Аның өчен куркып калалар күп кенә яшь башкаручылар бөтенләй алмаганнар да бар репертуарга. Синең бик моңлы чыга, матур чыга, ничек син нинди истемлек бирәсең син халык җырларына? Халык йырларын йырлайым. Әллә нишәптер мин концерт вакытында аны кеше рәхәтләнеп тыңлайм икән дип бик йырлаганым юк. Но миндә бер-ике йыр, халык йыры бар. Йырларга кирәктер дип әйтәсем килә. Чөнки безнең тапшыру башлаган вакытта да бөтенләй икенче якларга алып китә. Бу халык көйләре бөтенләй икенче тормышта яшәтә. Җанны, аңны агарта. Күңелне үстерә халык көйләре. Киңәйтә, синең даирәңне киңәйтә, тамашачылар даирәңне дә киңәйтәчәк. Иманым Камил, менә теге якта телевизор караучылар да шулай дип әйтә торганнардыр, синең тавышың белән халык җырларын җиткерү. Аны әрәм итеп яшәтергә түгел, аны халык җырларында кулланырга кирәк дип әйтәсем килә. Бу инде минем тәкъдим генә сиңа. Инде дә сиңа инде сорауны бирсәң дә син пешекче һөнәрен һөнәр итеп алган кеше, һәрбер нинең Хуҗабикәнең үзенең сталыгы бар аш бүлмәсендә. Нинди азыкларга өстенлек бирә икән, нинди матурлыклар тезә икән, иптәше кайтканда улларына, килене белән улына Айгөл дисәк, ни дип җавап бирәләр? Кайсы ризыкларга? Нәмә ашагы килә шуны бешерәбез Зифа апай. Аллага шөкер, Худайга рәхмәт. Хәзер бит кайда караһында бөтен әйбердә бар. Куаз дигәнме анда, плов дигәнме, кыймак дигәнме, пирог дигәнме, пирожки дигәнме, мошны әйбердә бит бик ашагы килмәй хәзер химертләк дип куркаһың бит инде. Кунак килергә дигән, килергә булһа инде шул каз тыгам, духовкага нәмә йөрәккә килеп куна, шуны эшләйем, рәхәтләнеп бешерәм, тәмле итеп бешерәм, бөтенләй рәхәтләнеп башлай, тәмле дип торып китәм. Менә Айгөл шундый ул, коттыртырга да бик оста. Сулар эчеп кенә, берәр җымырка ашап кына йөргән көннәрдә ул шулай шалтырата да Зифа апай, тәмле итеп кыймак пешердем, чәй эчәргә килде. Килүеннән бигрәк теге кыймак пешергән, кыймак дип бирә, шул көнне шуннан Зифа Нагаева киченә ашамаска кирәк дигән вакытта Айгөл котыртып кыймак пешерергә утыра. Менә шулай итеп котыртырга да бик остасы Айгөл. Һәм әйтәсе килә, бар үзеңне тотарга, сәхнәләрдә тотарга кирәк, үзеңне матур иттереп, киемнәрең зауыклы синең, оста итеп сайлый беләсең син, концерт киемнәреңне дә ничек булдырасың буларны, менә стиль синең үзеңә генә хас дип әйтәсе килә сәхнәдә дә, булмышыңны бик ярата, тамашачылар арасында да йөрим, ишетәмен. Булар ничек сайлап, махсус сайлыйсыңмы, махсус бик каты четерекле итеп сайлыйсыңмы, сатып кына аласыңмы барып, ничек киеп чыга? Төрле вакыт төрлесе. Кайһы вакытта магазинда үтеп барганда охшай икән, үтеп китеп барам да бер-ике бутикты үткәсмәйтәм. Юк, анау бүлдәк бик матур булды, миңа карап торып калды дип килеп алганым да була. Кайһы вакытта инде кемдер әйтә, менә бүлдәк бит һеҙгә килешер ине, алыгыз дип андый вакытлар да була. Төрле вакыт төрлесе. Тектергән күлдәкләрем дә бар.
Мен тормышта булдыра алмадым деген бер нәрсә бармы синең? Әллә юк? Юктыр ул Зифа апай. Булдыра алмайым дип, нисек булдыра алмайынса, әллә инде бөтенләй бер Әнә теге эшне эшләр идем мин, ләкин мин аны булдыра алмаячакмын дигән юк. юкмы? Ханди бер дә уйлаганым юк. Нәмәки тотам шуны эшләйм, нәмә уйлыйм шуны эшләйм. Аллага шөкер, бик булдыра алмаһам иптәшем янымда, аңа әйтәм, менә шуны эшләп куяйк әле, мин шуны эшләй алмадым бүген дип килә. Һин кайткас алай. Бүлешәсезме? Монысы ир эше, кыз хатын кыз бергә эшлисез. Юк, мин сыгып китәм, иртәнсәк ашашайм да фитнеска иде. Үземнең эшләрем буенча әлегә баягы теге килен бар бит инде, бер хәкер юа, бер хашарга бешерә. Иле үзебез кайтып тизгенә икәүләшеп, тизгенә бешереп ашайбыз. Бер дә алай бүлешергә уйлаганыбыз да юк, гел бергә гел күргә. Тормышта нәрсәләргәдер ирешер өчен вак-вак ниятләр кыласыңмы, әллә зур максатлар куеп шуңа таба омтыласыңмы? Ниндирәк күңел синдә? Зур максатлар куеп дип, әллә нинди зур максат булырга мөмкин икән ул. Менә әйтик, мисал өчен җыр. Син үзеңне кая кадәр китеп бара дип күрәсең җырда. Кайбер кеше үзем өчен генә җырлыйм ди. Кайбер кеше менә авылларда да, шәһәрләрдә дә син майдан тотасың сәхнәләрдә. Кайбер кеше менә шул дәрәҗә миңа җиткән. Кайбер кеше юк, мин әнә тегендә тоннельнең артында ут бар, шуңа кадәрле барам дип бара. Бик бөек дәрәҗәләргә ирешергә зур максатлар куя. Менә бу әле генә әйттең бит әле. Менә үзеңә капма-каршы түгел булмасмы? Сүзең булдыра алам дигән, булдыра алмыйм дигән әйберләр икесе. Менә бу сәнгатьтә җыр белән бик әлеге вакытта җырчылар күп, сәнгатьтә йолдызлар күбәйде. Шуңа күрә ничегрәк уйлана Айгөл бу турыда? Әллә инде кешене менә ул шулай эшләгән, мин аны үтеп китәм дип мин бер касан да әйтеп уйлаганым юк. Мин үзем яйлап кына, үзем белгәнсә яйлап гына шырлам. Бер касан да ана теге Насар йырлай дип әйткәнем юк. Үземчә яйлап кына күтәреләм мин. Ана тегендә йондыз булырмын дип уйлыйм истән генә, бөтәһләй яйлап. Бер касан да мин иртәгә шунда йондыз булам дип әйтә алмыйм. Син вак-вак максатлар куйсаң да, минем күрүмчә зур адымнар белән китеп барасың. Чөнки бик тырышсың. Тырышкан таба, ташка кадак кага диләр. Шулай бит. Гомумән тормыш девизың нинди синең? Алга. Бер касан да артка әйләнеп карарга вакыт юк. Тизрәк балаларны үстерергә, тизрәк ниндидер эш башкарырга. Гел кабалан инде. Кабалан хәзер шу дөнья шундый бит, Зифа апай. Айгөлгә бәләкәйдән җыр-җыны кагылган инде. Шуннардан аерыла алмый яши малайларда бармы икән? Малайларда бәләкәсе менә үлә ул, әлгелә баягы мине хамак дип уйлап куям. Гел генә туалетта касып йырлай ул. Мәйтәмәйдә ул микәлә бергә йырлаек дип менә һездән дә бер ергә бетә ята бит инде. Бер караһаң, мам, әйдә икәләп әсәй дип әйтмәй, мам ди инде. Шул йырды, 2 мартка бездән һорайлар йырды инде. Әйдә, мам, эшләйгә әле шул йырды ди. Вакыты килеп бит һәм итәм һөйләшәм бит инде. Без шулай ул менә килеп язарбыз әле дип килдиләр бит инде. Язучылар булама кайтып әйтте инем, әйдә улым, яр барып яндырайык инде ди, һәм һиңә 2 мартка кирәк бит дип. Ул инде, мам, мин уялам диде ул. Шуны ул баланы нисек составляйты булмай. Үзенә генә йомыла да куя инде. Бәлки вакыты җиткәч үзе күңел ачылып, чәчәк ашылган кебек ашылып китеп, теге әнә Зәйтүнә апайың тоткан бит әле сезне. Аңа кадәрле күрсәтми генә торгансың бит җырлаганыңны. Бәлки ул үзеңә Гали апай. Класста җырлап торган җирдән генә эләккәнсез бит әле. Бәлки янә шулай тора капылт кына ул үзенең теләге бар да. Ашылган гөл кебек җырлап та җибәрер бәлки шулай бит. Холык фигыль белән кайсы кем яшаган? Алысы бәлкисе ул зуры, наверное, миңа охшаган атаһында холкы, бәләкәсе хәс атаһы холкы мин. Холык дигәндә менә фаилне шул кадәрлек яхшы тормыш иптәш икән Айгөлнең дип сине белгечләр дә күп бит инде теге якта телевизор караучылар арасында. Бармы менә шулай да өнә бетмәгән яклары?
дип ошамаган яклары. Охшамаган яклары. Охшамаган якларын мин күргәнем юк, Зифа апай, сынап дөресен әйтәм. Бердә уйлап утырам да, әлләсе мин белмәйм нәмә дип әйтергә дә ул вопроста. Бездә бит инде өйрәнгәннәр, нык яхшы ир булса, димәк, эчми, тартмый, тагын нәрсә, кызлар белән йөрми, тагын нәрсәләр байтак иратка карата таләпләрне менә шулай куя хатын-кыз. Шулай бит. Менә шуларның барысы да синдә бөтенесе дә 100% яхшы ягыннан гына күңелеңдә иптәшеңнең урыны. Шулай дип әйтергә уйлыйсың. Хәтта бер начар сыйфатын да тапмый. Юк, таба алмыйм. Нәрсәне син гомумән шулай өйрәнгәнсең аны яхшы дип. Нәрсәне син тәүбә дип әйтик, әгәр дә гафу итә алмас идең фаил ягыннан. Менә нәрсә булса син аны гафу итә алмас идең. Әлләсе нәмәгә була икән ул андый. Әйтә алмыйм. Әйтә алмыйсың, чөнки мондый җилләр сезнең гаилә тирәсендә искәне дә булмагач, син әйтә алмыйсың. Хәтта булмасын да дип уйга гына калдырыйк та, бу сорау белән сине уйла. Менә Айгөлнең шушы кадәр тырышлыгы булмышына менә зырылдап торасың син, зырылдап торган кызларның берсесең. Шул вакытта кайсыр сыйфатың сиңа ярдәм итә? Кайсыр сыйфатларың теге ничектер артка табадырак тарта торганнары була. Кайберсе менә шуны эшләп беттем дигәндә инде сыйфатың алга чыга, үзең дә шуны җиңә алмый кала торган бармы синдә шул сыйфатлар? Аратып киткән вакытта гына, наверное, мин үзем әйтәм, Айгөл бигрәк күп эшләрен булай да, әдрәк кенә ял балаңдыла карга кирәк бит дип кенә уйлап алам. Мин юк эшләмәйм, иртәгә эшләрмен әле дип калдыра торган гадәтем юк. Арыгын физик яктан арымы, әллә Айгөлнең үзенең шул кадәрлек менә туктаусыз эштә, туктаусыз мәшәкать тудыра торган җан булганга үзеннән арып китмисеңме? Үземдән арымайм, юк. Рәхәтләнеп эшләйм. Көн һайын телефонда тегендә звонишәбез, Үзеңне яратасың. Үземдә яратам, Аллага шөкер. Менә эй кызлар, бигрәк тә әйдәгез үрнәк алыйк әле генә Айгөлдән. Менә бит шундый булырга кирәк диләр. Хәтта психологлар бийекләр әйтәләр, үзеңне яратмасаң, башкаларны ярату мөмкин түгел диләр. Шулай бит. Шуңа күрә инде. Менә әгәр дә син стәлнең бу ягында утырган булсаң, журналист күзлегеннән чыгып, бөтен яктан камил булган Айгөлгә нинди сорау бирер идең тагын? Тапшыру барышында. Менә шул сорау бирелмәде миңа дип әйтеп утырган сорауың бармы? Үзеңә карата сораулар бармы синең үзеңә карата? Юк, Зифа апай бит инде һинең телеген biz әйтеп һөйләттереп тора. Үзеннән-үзе юктыр дим. Андай һеҙҙең һамаҡ һеҙ биреп бөттөгөҙ бөтәһен дә мин әйтә торган һүҙләрҙе. Син рәхәт кеше Айгөл. Шундай синең янда рәхәт дип уйлый торгандыр яҡындарың да, һәм бүгенге көнө әниең шундай терәк тә, ул синең таяныш та, йортта балаңны да ҡарап тора бит инде. Шундай рәхмәт аңа, шундай матур шәп ҡыҙ үстергән өсөн. Менә шушы ял өҫтөнә ял булған күңелнең үҙен ҡайҙа ял иттерә икән Айгөл? Ялны ҡайҙа сайлайсың син? Мин шул фитнеста ял итергә яратам. Бөтөн эште онтаһың, анда бассейнда йөҙәһең. Мунсаһы бар бит инде. Мунса яратам мин. Ҡайҙа барһам да инде завклублар ҡайһылары уже белеп тә бөткәннәр. Айгөл мунса ярата дип көтөп торалар. Мунса иң яраткан. Ял итеп, әлеге дә баяғы ауылның бөтен булған тәбиғәтеннән тағын да бер тапҡыр концерт ҡуйып ҡына йөрөй түгел, җәйләрендә бигерәк илһам алып ҡайта торғансыңдыр. Шулай бит. Алда гына торган, менә якын гына торган нинди максатларың бар тормышка? Уфала концерт бирергә дип уйлайм. Ну, әле ҡурҡам. Шул Булдыра алмай торган бер ни юк Айгөлнең. Шуңа күрә әле Аллаһ Тәгалә амин дисен, булдырам дигәнне ҡуясың. Һәм инде безнең тапшырыуыбыз да сиңа илһам бирсен, шундай теләк күңелеңдә урын алсын, һәм шул гел генә ойытҡысы ғына шәбәләнеп торсын күңелеңдә. Булдырасың әлбәттә Айгөл, булдырасаҡсың син аны. Алла бирсә без дә күрүләргә ирешербез. Син безнең бүген килеп тапшырыуыбызны йәмләдең, матурладың, җырлап торган күңелеңне ачтың. Сине яраткан тамашачыларга якын айтты, сине бүген туган тел Айгөлнең киләчәгенә Айгөл нинди матур теләкләрдә калыр иде. Ҙур рәхмәт бүгенге шундай тапшырыуҙы Зифа апай саҡырғанығыҙ өсөн, һеҙгә матур итеп аралашҡанығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Беҙҙе ҡарап отырыусы тамашасыларға ҙур рәхмәт, беҙҙе матур итеп шулай тыңлағандарығыҙ өсөн. Ҡайыр ҡаймай керпектәргә ҡуналар тәүге ҡарҙар. Ҡуналарҙа күҙҙәремдән йәштәр булып тамалар. Ялға мөхтәж йөрәктәр, ялға
язлар алып килсен иде, гашыкларга сөенеч хатлар, шатлыкларга озын гомерләр, өметләргә талмас канатлар. Чөнки дә хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, гомер үткән саен без айгып, шулай бит сизгерләнә барабыз. Күзләрне без күзләр итеп беләбез, язларны без язлар итеп күрәбез. Туган телне яратып караучыларга шундый теләкләрдә каласы килә. Язлар белән килгән көннәрегез, туган көннәр белән бергә һәм яныгызда айгөл күңеле кебек тиңдәш дуслар белән бергә үтәргә булсын. Искәртеп аласы да бар. Безнең даими чыгарылышта булган күзгә күз карашып тапшырулары, чыгарылышлары һәр даим YouTube'та Зифан Агаева каналында урын ала тора. Без вакытыгыз булмаган вакытларда кирип карый алу мөмкинчелеген тудырганбыз. Шулай ук әгәр дә күркәм стәлләребез артында туган телдә кунак булу теләгендә яшәгән геройларыбыз бар икән, рәхим итегез дип эндәшәбез. Моның өчен социаль челтәрләр аша миңа шәхсән Зифан Агаевага яки Туган тел каналына мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Әлегә сау булыгыз. Күрешкәнгә.